Минем республика ашык конкурсына багышланган матбугат конференциясына җыелдык һәм мен кунакларыбызны тәкъдим итәм. Гыйләҗев Искәндәр Аязович, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты җитәкчесе, тарих фәннәре докторы, профессор Халиков Илгиз Илдар улы, Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының милли мәгариф идарәсе башлыгы, Хадиева Гөлнара Әхмәт кызы, Татарстан Республикасы Саба районы Измә мәктәбенең туган тел укытучысы, Мифтахова Залия Рөстәм кызы, конкурсның гран-при иясе, Саба районы Измә мәктәбенең 10-нчы сыйныф укучысы. Искәндәр Аязович, башта менә шушы бәйге хакында сөйләп китсәгез иде, бу кемнең идеясе булды һәм моның шартлары нинди иде, кемнәр катнашты, күпме кеше катнашты шулар хакында. Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар. Мин монда күп кеше күбрәк булыр дип үтленгән идем, ләкин инде бу безнең пресс-конференция онлайнда режимында да баргач, күбрәк журналистлар күрер һәм карар дип ышанам. Димәк, бу конкурска килгәндә безнең бу Мәгариф һәм фән министрлыгы белән уртак идея, аны беренчектә ниндидер конкрет автора бар дип әйтә алмыйм. Менә узган ел Россия Федерациясында устазлар һәм укытучылар елы булып игълан ителгән иде, һәм без инде менә шушы ел игълан ителгән ел кысаларында шундый бер матур гына бәйге уздырырга булдык. Һәм шул бәйгенең мәгънәсенә килгәндә, аның төп бер эш юнәлешен мин монда билгеләп узар идем. Беренчедән, бу бәйгенең максатларының берсе ул укытучы профессиясы, укытучы урынына игътибар итү, шуны билгеләү, ягъни укытучының хәзерге җәмгыятьтә тоткан урынын яңадан тагын бер кат ассызыклау иде. Чөнки укытучы безнең бүгенге көндә балалар өчен генә түгел, гомумән безнең җәмгыятьнең киләчәге өчен җавап бирә торган шәхес. Укытучының җәмгыятьтә тоткан урынын битереп булмый, чөнки укытучының урыны ул уникаль урын җәмгыятьтә. Һәм әлбәттә без менә шушы нәрсәне истә тотып бу бәйгедә катнаштык һәм оештырдык бу бәйгене. Һәм бу фикеребез Мәгариф һәм фән, әйткәнемчә, Мәгариф һәм фән министрлыгында шундый ризалык тапты. Без алар белән килешеп, менә шушы бәйгене башлап җибәрергә булдык. Укытучы ул шәхес беренче чиратта. Менә безгә шушы бәйге вакытында бигрәк тә шушы факторга игътибар итү кирәк иде. Шәхес үзе шәхесләр тәрбияли. Һәм билгеле булганча, милләтнең тормышында шәхес һәр вакытта да бик зур урын алып тора. Без гомумән соңгы елларда шәхесләргә күбрәк игътибар итә башладык. Һәм укытучы шәхесе бу чиракта бигрәк тә безнең өчен әһәмиятле булды. Икенчедән, безнең максатлардан икенче максат дип әйтер идем мин, укучыларның, мәктәп балаларының иҗади потенциалын уяту, ягъни иҗатка омтылышларын ничектә булса активлаштыру. Алар үз остазларын, үз укытучыларын ничегрәк күрәләр, ничегрәк бәялиләр. Һәм менә безнең өчен бу бик әһәмиятле. Балалар менә ниндидер гади текстлар язмасыннар, ниндидер диктантларны язу белән генә шикләнмәсеннәр. Алар конкрет үзләренең янәшәсендә булган шәхесләргә игътибар итеп уйлансыннар. Бу кешеләр алар өчен кем? Укытучылар аларның тормышында нинди урын алып торалар? Менә бу нәрсә балаларда, менә шушы сораулар балаларда ниндидер иҗади илһам хисләре уятсыннар дигән ният бар иде. Һәм тагын бер юнәлеш алса, өченчесе, бу конкурс, бу бәйге балаларда һәм гомумән җәмәгатьчелектә һәм шулай укытучылар арасында да безнең энциклопедияга, безнең институтның эшчәнлегенә һәм бигрәк тә безнең онлайн энциклопедия проектына игътибар арттырсын дигән ният бар иде безнең. Чөнки бу бәйгенең нәтиҗәләрен без энциклопедия, онлайн энциклопедияда сәхифәләрендә бастырдык һәм бастырачакбыз әле өлешен
берилишин. Һәм бу энциклопедия һичшиксез беренче чиратта яшь буынның тәрбияләүенә ориентацияланган һәм ул безнең мәктәп балалары өчен бик тә файдалы кулланма булырга тиеш дип саныйбыз без һәм бигрәк тә яшь буын мәктәп укучылары шушы татар энциклопедиясе онлайн энциклопедия ресурсларына нигезләнеп белемнәрен арттырсыннар иде. Менә шушы нияттә безнең бар иде. Димәк, менә шушы эш юнәлеш безнең өчен бик әһәмиятле булды һәм менә бу остазлар һәм укытучылар елын без менә бу бәйгенең нәтиҗәләре белән тәмамладык. Һәм быел инде менә хәзер шул нәтиҗәләр турында сезгә мәгълүматны җиткерәбез. Искәндәр Ильич, мөмкин булса кыскача гына рус телендә дә әйтсәгез иде безнең рус телле коллегабыз. Ну, наш конкурс «Уктошим минем, мой учитель» был организован нашим институтом татарской энциклопедии и регионоведения Академии наук Республики Татарстан совместно и при поддержке, при полном согласии Министерства образования и науки Республики Татарстан. Это наш общий проект. И когда мы его задумывали, это, конечно, было связано в первую очередь с годом педагога и наставника, который был провозглашен Российской Федерацией в 2023 году. Мы связывали это, безусловно, этот конкурс с этим годом. И для нас важны были три фактора при проведении этого конкурса. В первую очередь, это то, что мы думаем и всегда оцениваем роль и место учителя в жизни не только школьника, не только школы, но вообще всего общества. Учитель – это в первую очередь это личность, это наставник, это человек, который отвечает не только за образование детей, не только за воспитание детей, он фактически обеспечивает и отвечает за наше будущее. То есть в руках учителей будущее нашего общества. И это для нас было очень важно подчеркнуть. И прежде всего мы должны здесь учитывать и хотели учитывать то, что учитель – это личность. Учитель в первую очередь должен быть личностью. И поэтому мы хорошо понимаем, какую роль играет личность в истории, личность в жизни любого общества. Личность определяет прогресс общества в любое время, в любую эпоху. И мы сегодня не можем этого забывать, и поэтому для нас личность здесь в данном случае была на первом месте. Второй момент – это стремление пробудить в школьниках интерес к своим наставникам и как бы вовлечь их в творческий процесс, как они оценивают своих учителей, что они думают о своих учителях, как они видят роль и место учителя в своей жизни. Вот для нас это было очень важно, пробудить в детях творческое начало, чтобы они могли как бы в свободной форме дать, так скажем, свое видение роли и места учителя в своей жизни. И третий момент, это, конечно, он связан с нашими научными изысканиями, наши проекты нашего института, это проекты, связанные с энциклопедиями, и прежде всего с онлайн-энциклопедией Татарика. Мы хотели бы, чтобы был определенный новый интерес к этому ресурсу. Этот ресурс ведь создан прежде всего для, ну, как помощь, как определенная база для освоения, прежде всего, школьниками, молодым поколением, которое может найти информацию новую для себя по истории, по культуре, по литературе, о людях, о событиях жизни нашей республики на страницах этой энциклопедии. Поэтому мы и размещаем материал об этом конкурсе на страницах этого онлайн-ресурса. И поэтому вот три вот этих направления были для нас в данном случае при проведении этого конкурса наиболее важными. И мы итоги подвели. У нас целый коллектив наших сотрудников работал при освоении этих материалов, этого конкурса. Мы постоянно контактировали с Министерством образования и науки и благодарны нашим коллегам из Министерства за взаимопонимание, поддержку. И надеюсь, что этот проект был не последним, и будем в дальнейшем в этом направлении работать с Министерством. Рахмат. Илгиз Элдарович, менә укытучылар арасында бит инде бәйгеләр булгалап тора. Менә бу бәйге нәрсәсе белән аерылып торды? Нәрсәсе белән ул сезнең өчен кадерле дип әйтим инде. Хайрлы көн, мөхтәрәм җәмәгать, хөрмәтле коллегалар, добрый день, уважаемые коллеги. С вашего позволения, тоже на двух языках государственных Республики Татарстан расскажу о том, как мы пришли к идее проведения этого конкурса.
на двух языках, чтобы было всем понятно. Ирина Федоровна, рад вас видеть. Иракон Полтер. Наверное, тоже для вас будет интересно. Может быть, со временем география даже участников расширится. Вот очень приятно, что вы здесь. На 3 языках уж не получится. Чувашский подзабылся уже немножко, но мы с вами постоянно в контакте. Говоря о особенности этого конкурса профессионального мастерства, скажем так, да, точнее, вот этого конкурса, хотелось бы отметить, еще раз усиливая момент, то, что год, конечно, был у нас объявлен годом педагога и наставника, и, конечно же, мы центральную роль отдавали место нашим педагогам, нашим наставникам. Ну, Искандер Ильич подробно об этом уже сказал, о главной нашей цели. Лично для меня, когда мы загорелись этой идеей, появилась еще одна внутренняя цель, у которой есть небольшая предыстория. Это где-то около года назад примерно в эти сроки ко мне поступил вопрос в преддверии Дня науки. Вопрос состоял в следующем. А есть интересные проекты, связанные с участием детей, которые были бы направлены на гуманитарную науку, фундаментальную, татарскую науку. И мы начали делать анализ, были разрознены какие-то проекты в этой школе, в другой школе, где-то было на системном уровне, где-то это было разовое мероприятие. И тогда я понял, что в этом направлении нам нужно уже целенаправленно работать. И для себя поставили мы такую цель, в частности, я для себя поставил цель, потому что в будущем это в качестве профориентационной работы даже можно сказать, потому что мы уже сегодня через такие конкурсы начинаем ориентировать наших детей, то, какое направление они в будущем могут выбрать, потому что профориентация, она не должна начинаться в первой четверти 9 класса и первой четверти 11 класса. Она должна уже начинаться, лично по моему убеждению, это с детского сада должно начинаться, как это делается у нас в Германии, допустим, да. А 5-6 классы уже, мне кажется, есть такая устойчивость у наших детишек, и они уже примерно начинают понимать, какое направление для них интересное. Потому что не все у нас великие математики, не все у нас в будущем выдающиеся журналисты, есть гуманитарное направление, есть естественно-научный цикл. И исходя из этого, я считаю, что этот конкурс имеет такую специфику, что она имеет профориентационное направление, потому что знакомясь именно с деятельностью Института энциклопедии Академии наук Республики Татарстан, они могут открыть для себя в будущем то направление, которое бы они могли более глубоко освоить и в этом направлении получить образование, а в дальнейшем уже работу. Менә шушы күзлектән чыгып, дөресен әйткәндә, без инде үзебезгә төп максат куйдык. Менә шушы беренчедән укытучы һөнәренең абруен күтәрү, әлбәттә, 2023 ел үтү белән укытучыга игътибар кимәргә тиеш түгел. Ул төп һөнәрләрнең берсе, яшерен батырын түгел, сез беләсез, укытучы һөнәреннән тора киләчәктә безнең мәктәп бусагасын атлап чыгачак кемнәр, журналистлар буламы ул, фән эшлекләре булармы, хәрбиләр булалармы, яисә сәламәтләндерү өлкәсендәге белгечләр буламы, ул барысы да менә шушы мәктәп чорында салына. Һәм шушы күзлектән алганда бу бәйгенең үзенчәлеге, минемчә, нәкъ менә шушы профориентацион юнәлешендә, чөнки без балаларны менә шушы фән өлкәсенә тарта алыр идек шушындый бәйгеләр аркылы. Бүгенге көндә дөрес әйтәмиз, шактый чаралар бар, шактый бәйгеләр бар. Менә мондый бәйгеләр, алар бик күп түгел, дөресен әйткәндә. Чөнки без монда беренчедән карыйбыз балаларның үзләрен санап карауларын. Алар үзләренең укытучылары турында мәгълүмат биреп, энциклопедик форматта аны күрсәтеп, беренчедән үзенең укытучының эшчәнлегенә тирәнрәк төшенәләр. Икенчедән, менә шушы каләмнәрен чорнап карап, киләчәктә алар бу юнәлештә ничек эшли алырлар микән? Аларга кызык булыр микән? Без үзебез балаларны шушы эшкә тарта башлыйбыз. Һәм инде әйтергә кирәк, киләчәктә менә шушы Искандер Азаевич ул турыда әйтеп үтте, берникадәрләрен аларның бәлки киләчәктә шушы безнең төп порталыбыз Татарикада урнаштыру мөмкинлеге. Сез беләсез, ул балаларга, аларның ата-аналарына ул зур куаныч, аларның хезмәтләре менә шундый зур порталларда урналса. Для родителей и для детишек, мне кажется, это большое событие, когда их труды могут занять место наравне с такими известными учеными, то есть не
не в одной линейке, понятное дело, да, но вот на одном портале их труды могут занять свое место, и они бы уже получили такой стимул для дальнейшей работы. Возможно, это будет связано с краеведением, возможно, это будет связано с исследованием какой-то личности конкретного края. Это же прежде всего патриотические чувства, это интерес к своей малой родине. Аннары бәйгегә килгәндә, әлбәттә, менә төп максатлары, ал шартлары аның бар. Тагын әйтеп китәс килә, бу бәйгеләрнең системалы рәвештә уздырылуы. Менә бәйгедән бәйгегә яшәргә кирәк түгел, минем фикеремчә. Һәрбер бәйгене көтеп алырга кирәк, аңа әзерләнә башларга кирәк. Менә бу күзлектән мин инде уйлыйм, Искәндәр Әзиш һәм аның ул җитәкләгән институт белән без бу юнәлештә эшне алып барабыз, әле бәлки яңа проектларда барырга килер. Бу безнең хезмәттәшлекнең беренче адымнары, беренче баскычлары дип әйтик. Хәтта баксаң, Искәндәр Әзиш безнең узган елгы милли мәгъриф секциясенең утырышында да махсус чыгыш ясады. Бәлки ул шуның да бер стимулы булгандыр. Без тыгызрак элемтәдә эшли башладык. Һәм инде ул энциклопедия институты белән әлбәттә шикләнмәячәк. Безнең башка институтлар белән хезмәттәшлек бар, уртак проектларыбыз да бар. Һәм инде менә төп ал шартлары дигәндә шул беренче чиратта ул укытучы һөнәренең абруен күтәрү, аңа игътибар бирү, һәм инде 23нче ел үтү белән укытучыга игътибар кимергә тиеш түгел. Һәм икенче яктан менә шушы балаларыбызны профориентацион юнәлештә, киләчәктә фән юнәлешенә әзерләү. Менә кыскача әйткәндә шулай. Рахмат. Гөлнар Ахматовна, әйтеп китсәгез, менә сез махсус әзерләндегезме бу бәйгегә? Әзерләдегезме укучыларыгызны? Каян белдегез сез бу хакта? Исәнмесез, хәерле көннәр. Безгә инде бәйгеләрне Мәгариф министрлыгыннан булган конкурсларында башкаларында берсен әйткәндә мәктәп сайтына салалар һәм почтасына инде безгә аны завучлар җибәрә инде. Без шуннан карап, конкурсларны барлап алабыз һәм инде менә карыйбыз, кайсы укучыны монда әзерләп була, кайсы укучы менә бу нидә юнәлештә эшли алырлык. Безнең бит инде татар мәктәбе булгач, Аллага шөкер, безнең бөтен дәресләребездәге укучыларыбыз да бик яхшы татар телендә сөйләшәләр, ата-аналар җыелышлары һәм башка бөтен чаралар. Гомумән безнең тәнәфестә дә гел татар телендә генә яңгырап тора бөтен. Шуңа күрә безнең конкурсларда катнашырга инде менә бу күрәктә татар конкурсларында, татарча булган конкурсларда катнашуда безгә кыенлык тумый. Һәм менә бу конкурсның нигезләмәсен алуга инде мин инде 5нче класстан алып 11нче класска кадәр татар теле дәресләре укыдым һәм әдәбияты дәресләрен. Конкурсның нигезләмәсен алуга инде укучыларга тәкъдим иттем. Бигрәк тә инде югары классларга инде алар белән кичкенәдән бергә эшләгәч, алар кайсы юнәлештә эшлисен хәзер аңлап барабыз бит инде. Һәм 10нчы классларга кергәч, мин шушы нигезләмә белән таныштырдым. Һәм инде минем Азалия инде бу нигезләмәне өенә кайтып яңадан карап чыккач, бер тапкыр карагач, менә үзенә икенче көнне килеп катнашырга ризалыгын бирде. Һәм инде бу без инде сентябрь ахырларыннан дип әйтик, конкурсның нигезләмәсе белән танышкач, бу конкурска әзерләнә башладык. Дөресен әйткәндә, без бернинди артык эш эшләмәдек. Менә ничек бар көндәлек безнең дәресебез, безнең эшчәнлегебез, ничек бар, без бөтенесендә шулай эшләдек. Моңа махсус бер нәрсә дә әзерләнмәдек. Монысы чын дөресе. Чөнки безнең балалар татар телендә аралашкач, татар телен бик яхшы белгәч дип әйтик инде, монда бернинди кыенлыклар да тумады безнең. Һәм ничек бар шулай эшләдек конкурсны. Һәм менә укучыгызның җиңгәнен белгәч, нинди хисләр кичердегез? Бу сезнең өчен зур җиңүме? Ничек бәялисез моны? Мин аны урналасына шикләнмәдем, ләкин инде гран-прига ук барып җитәр дип уйламаган идем. Чөнки конкурсларда бу өлешүдән күпмедер без инде уйлыйбыз, бәхет эше дип тәгенеме. Эшләрне без катнашабыз, җибәрәбез, ләкин гел зур җиңүләргә өмет итеп булмый бит әле. Ул шабит бездән дә яхшырак эшләүчеләр булырга мөмкин. Шуңа күрә миңа җиңү турында укучым хәбәр итте. Ул сайттан кирип, не табып, нәрсә нигезләмәне табып дип әйтик, ахыргы конкурс нәтиҗәсен табып, ул миңа хәбәр итте. Мин аны кытладым, без бик сөендек. Бу безнең иң зур җиңүләребезнең берсе инде. Без моның өчен бик сөендек. Рахмат. Һәм Азалия, менә үзең белән таныштырып китсәң инде башта, һәм нинди биремнәр син үтәдең, ничек менә махсус әзерләнмәдек дип барбер әзерләнү булгандыр инде ул. Менә һәм җиңер өчен нишләргә кирәк? Мастер-класс. Хәерле көннәр барыгызга да. Мин Мифтахова Азалия Рөстәм кызы, Саба муниципаль районы Измә урта гомуми белем бирү мәктәбенең 10нчы сыйныф укучысы. Әлеге конкурс турында инде Гөлнар Ахматовна әйтеп
киткендей ушул Гүлнар апа жиберди инде мага алиги конкурстун негизлемесин укуп чыктым. Эссе жазарга керек һәм видео төшүргө керек дейинен да. Корим миңа якын әйберләр, журналистика һәм медиа белән кызыксынгач, миңа бирдә авырлыгы тумады дип тә әйтә алам. Чөнки видеолар төшергән кеше, эсселар язган кеше язарга тотындым, илһам килгән көтүп утырдым, эссесин яздым, аннары видео турында уйлый башладым инде. Видеога кадрларны уйладым башта, аннары нәрсә әйтәм, нәрсә төшерәм, кемне күрсәтәм, балаларны күрсәтәм, Гөлнар апаны, төрле кадрларны уйладым һәм бер көнне мәктәпкә төштем һәм Гөлнар апаны төшердем. Төшергәндә инде миңа сыйныфташларым да бик булышты, аннары үзем монтировать итеп җибәрдем инде видеосын. Октябрьдә ук булды инде бу. Аннары көттек, 22 декабрьдә ниһаять чыкты аның нәтиҗәсе. Бик сөйіндім, әлбәттә, гран-при алуға миндә үмітләмәнем. Шундай сөйініш булды инде ул миңа. Әниемә дә әйттем, әни дә бик сөйінде, булган бу диделәр барысы да. Әлбәттә, укытучы һөнәрен үстерү буенча конкурслар бик кирәк бүгенге заманда. Укытучы һөнәрен генә түгел, бүтән яклы конкурслар бик кирәк, татарча конкурслар. Андыйларда мин үзем дә катнашырга яратам. Төрле видеолар, эсселар, мәкаләләр язып җибәрәсе булса, язам. Шул олимпиадаларда катнашабыз без Гөлнар Әхмәтовна белән, конференцияларда да катнашабыз, җәди конкурсларда да. Шуңа күрә нәкъ мин Гөлнар апаны сайларга булдым инде. Аның белән 5нче сыйныфтан бирле без Гөлнар апа белән бергә эшлибез. Бик җиңел укытучы ул, барысын да бик яхшы аңлата, бик рәхәт аның белән эшләргә. Дәресләрендә дә бик рәхәт аның утырырга, җылы булып китә. Татар телендә бик яратабыз инде без, үзебезнең туган телебезне. Шуңа күрә бик рәхәт татар теле һәм әдәбият дәресләрендә утырырга. Һәм Татарика сайты турында да әйтеп китәсем килә. Безнең бит инде шу конкурска материалларны шул Татарика сайтына урнаштырасы иде. Әлеге Татарика сайт турында мин инде конкурска кадәр дә белә идем. Без аннан татар әдәбиятыннан олимпиадага әзерләнгәндә төрле материаллар карый идек. Язучыларның биографияләрен инде күбрәк бик әйбәт сайт. Миңа аның дизайны да бик ошады. Бүтән әйбер урысча әйтмешли по полочкам расставлены гына тора. Миңа бик ошады, аның дизайны да бик, аның бүлекләре дә күп. Әйбәт сайт. Рәхмәт. Һәм Берничә нәрсә өстим әле, менә Азали. Соңгы сүзләре бигрәк тә матур булды. Рәхмәт. Безнең энциклопедия турында. Җәмәгать миндә бер өстәмә ясыйсым килә, бу конкурс татар телле конкурс түгел иде. Ул без аны баштан ук ике телле конкурс итеп игълан иттек. Ул рус һәм татар телләрендә, дәүләт телләрендә язылырга тиеш эшләр иде. Шуңа күрә монда теге бер телле конкурс дип кабул итмәгез. Этот конкурс у нас был изначально провозглашен на двух государственных языках, то есть участники конкурса могли писать свои эссе на двух государственных языках Республики Татарстан. И так оно и было. И причем я здесь еще хочу подчеркнуть, что это был не только конкурс татарстанский, в нем принимали участие и представители других регионов, и для нас это было очень приятно. Были присланы к нам эссе из Чувашии, из Нижегородской области, из Пензы, из Пензенской области, из Башкортостана, так что и из районов Татарстана, так что для нас это было очень важным, и чтобы не только татарские ученики, не только на татарском языке писались эти материалы, но и для представителей других национальностей на двух государственных языках Республики Татарстан. Үстәмә буларак натыгын әйтим әле, еще один такой момент немаловажный. Это вопрос качественного контента и наличия качественного портала. Мы сейчас в системе образования часто говорим о верифицированных источниках, откуда мы можем получать информацию. И вот наличие в республике своего портала, своего энциклопедического такого уровня сайта, это, конечно, большое достижение. И, конечно же, задает вопрос его пополнения. И пополнением, вот как мы видим, занимаются могут не только профессионалы, ученые, но и наши ребята, которые в дальнейшем как раз-таки вырастут вот на уровень профессионалов. Поэтому в этой связи хочу сказать, что мы, я думаю, идем в правильном направлении, потому что в дальнейшем этот материал мы можем интегрировать на другие платформы. Сіз білесіз біздің көпкіне платформаларымыз бар, онда өзіміздің татар тілі контентіміз болу, ол бүгінгі күнде зор ихтияж. Һәм ондай контентның болуы біздіге көпке бұл ішіні бір жеңілейді. Анар екінші момент, мына Искандер Азизович аны сызықлап өтті.
Безнең милләттәшләребез күпләп яшәгән менә Россия Федерациясе төбәкләрендә, компакт яшәгән төбәкләрендә, аларны да бу эшкә тарту бик яхшы, бик кирәкле эш. Чөнки һәр төбәктә дә үзебезнең милләттәшләрнең яшәү рәвеше, аларның традициялары, без аларны да өйрәнергә тиешбез. Һәм аны шулай ук шушы порталларга куеп барырга тиешбез. Для нас очень важно, прежде всего, также и держать связь с нашими соотечественниками, которые проживают в регионах компактного проживания, в регионах Российской Федерации, если быть точнее. И то, что уже в первый же год проведения у нас география вот так вот имеет Урало-Волжское направление, а в дальнейшем, я думаю, мы еще расширим, потому что для этого у нас есть и возможности, и потенциал. Я думаю, мы на правильном направлении. И первый год, первый каком, он не комом. Это однозначно. И то, что вот у нас победитель так уверенно говорит, это вот душа радуется. И здесь, наверное, вот почувствовали, что победитель сказал, что журналистика интересна. Мы ведь, получается, еще и другое направление сейчас берем. Это профориентационная работа, то есть привлечение еще и в журналистику. Без әлемінде бу юнәлеш буенча профориентация үзебез уйламастан алып барабыз икән. Шуңа күрә алга таба уңышлар гына. Рәхмәт. Һәм менә мин сүз бирәсем килгәндә, әйдәсез шәхс. Хәзер бүләкләр тапшырды. Исәмсез, кадерле коллегалар. Минем исемем Хабибуллин Марс Забирович. Мин заместитель директора Института татарской энциклопедии. Очень приятно, когда академическое научное учреждение проводит такие конкурсы, в которых мы даем шанс, именно вот как и Искандер Азович сказал, и как Ильгиз Ильдарович, даем шанс молодым, талантливым, я не побоюсь, наверное, ученым, шанс самореализоваться. Со своей стороны, здесь много было сказано слов. Институт татарской энциклопедии, наверное, вот этот конкурс, который мы провели Мином Укутышем, он станет у нас традиционным. Будем проводить раз в год или 2 года. И как вот Искандер Аязович сказал, у нас ожидается в этом году еще один конкурс, который связан непосредственно с нашей такой профориентационной деятельностью института, энциклопедистикой. Он будет называться «Юный энциклопедист». Я думаю, что примут участие еще больше школьников. И этот конкурс, он заложит основы будущей деятельности ученого как энциклопедиста. Со своей стороны, мен сезне катлыйм, тәлимдә исәнлек, сәламәтлек. Мин дә үзем карап утырдым, анда бик күп эшләр булды. С интересом смотрели, изучали, радовались, что у нас такие талантливые дети растут. Вот за вами будущее. Молодцы, молодцы. Әйтергә кирәк, вот татар телендә генә булмады конкурс, анда были учителя и по физкультуре представлены, и по географии, и по биологии. Но самым лучшим, наверное, проектом, который вот выиграл гран-при, стал проект Азали. Без сезгә исәнлек сәламәтлек теләбез, онышлар катлыйбыз. Бездән инде бүләкләр. Самый әйбәт бүләк нинди ул бездә? Китаплар. Сезгә китаплар бирәбез, ярыймы? Яңадан кабаты малай булгач, второй дубль. Татарстан Республикасының 100 жылына багышланган энциклопедик басма заманда чыккан. Күренекле шәхесләр буклет Татарстан китап нәшрияты белән берлектә чыгарылган безнең институт тарафыннан аерым шәхесләр турында очерклар кыска һәм Татарстан Республикасының дәүләт символлары, районнар
һәм муниципаль районнар, һәм шәһәрләрнең, һәм дәүләтнең символлары. Бүләк истәлеккә булсын, файдасы булсын. Так, һәм нәкъ шундый комплект безнең җиңүче укытучыга да. Сорауларыгыз, есть ли вопросы, коллеги? Был вопрос? Добрый день всем. Ну, во-первых, поблагодарить хочу, что инициируете такие важные, нужные конкурсы, потому что все мы знаем, что авторитет учителя надо поднимать, и тем более и престиж педагогической деятельности тоже. Вот вопрос, как вы рассматриваете, по каким критериям оцениваете эссе, и сколько возрастных категорий, сколько у вас, я так понимаю, это из всех возрастных групп один победитель получается у вас? Или обладатель гран-при? Вот он один? Тогда. Там, Резида у нас вот за технический вопрос, она сейчас может объяснить более конкретно. У нас там было 3 номинации, у нас не было разделения по возрастам. Вот, и мы смотрели, ну, вы сами понимаете, что эссе лучше напишет человек уже представитель старших классов, естественно, понимаете, то есть младшеклассники тоже принимали участие. Да. Резида, пожалуйста. Меня зовут Закиева Резида Гусмановна, я научный сотрудник Института татарской энциклопедии и регионоведения Академии наук РТ. В нашем конкурсе принимали участие учащиеся средней и старшей школы. Конкурс проходил в 3 номинациях. Это лучший учитель сельской школы и лучший учитель родного языка. В каждой номинации у нас были определены 3 победителя. И еще 8 человек у нас получили специальный диплом приз жюри. Всего было 69 работ. 49 из них были на татарском языке. Еще есть? Второй, это я так поняла, что в прошлом году он прошел этот конкурс. Вы сейчас нас знакомитесь с итогами. И сейчас открывается второй уже? Пока Нет, еще нет, да? Нет. А вы можете его расширить, например? Для нас это очень интересно тоже. Мы выпускаем специальное приложение для наших чувашских школ, печатаем методические пособия разные, ну и детские работы тоже. То есть мне бы, например, хотелось, чтобы чувашские дети тоже там участвовали. Национальных ограничений никаких не было. Мы вот в следующем номере как раз напишем все, а работы присылать к вам уже, да? Ну, когда будет объявлен следующий конкурс, это мы уже через министерство опять-таки... Да, Ирина Федоровна, мы официально это доведем. Как правило, мы это в письменном формате это делаем. И действительно ограничений не было. Но, возможно, нам и информационного поля недостаточно было. Может, мы сами еще пока только раскручиваем этот маховик. Но вот я не просто так сказал, что ограничений никаких нету. На будущее мы планируем, что у нас примут участие и работы будут на чувашском, удмуртском, марийском, мордовском языках. То есть народы Поволжья, которые у нас вот в Республике. Правда, тогда для нас будет сложно все это оценивать. Но мы экспертов уже берем на себя, мы возьмем эту работу на свои плечи, то есть у нас есть опыт, мы уже с 2007 года, допустим, проводим конкурс для учителей, мастер-класс учителей родного языка, где у нас как раз-таки вот носители языка, эксперты и оценивают. И здесь по такому же пути пойдем, я думаю, проблем не будет. Кого? Рифат, сен сұрау. Үлеше жауап берділер енді. Бұл давамлы конкурс мы? Давам болашақ мы? Хам қашан еғлан етілешек? Анары бүләклер, ненде бүләклер сықарыз жеңушілерге? Давамлы деп біз енді тілер едік, аны давамлы етерге. Бұйыл біз аның бірінші тапқыр ұздырғаш біраз тәжірибе топладық. Ненде нешік хал етерге, нешік харакат етерге екенін оңладық. Келешекте біз аны бекте тілеп ұздырыр едік. Çünkü şundan da
укытучыга игътибар бер ел белән генә шикләнмәсен. Ул теге рәсми рәвештә игълан ителгән укытучылар һәм остазлар елы. Шунда гына укытучыларны күтәреп, мактап шикләнергә ярамый. Ул укытучыга хөрмәт даими булырга тиеш һәм һәр вакытта да җәмгыятьтә укытучының урыны ассызлыкланырга тиеш һәм укытучылар ролен күтәрү һәм аларның абруен арттыру максатыннан без бу конкурсны шиксез дәвам итәр идек министрлык белән берлектә һәм өметләнәбез. Без быел хәзер үк игълан итмәбез инде әлбәттә, но карарбыз, ничек сөйләшербез аны Илгиз Илдарович белән, министрлык вәкилләре белән һәм быел булырмы ул, бәлки киләсе елга булырмы, ләкин аның дәвамы булыр дип ышанам. Икенчедән, монда инде бүләкләргә килгәндә, әлбәттә, гран-при матур яңгырый, ләкин ул акчалата бүләк түгел, безнең андый мөмкинлекләребез юк. Без теге дәүләт премия шикелле, ниндидер дәүләт премиясе шикелле, ниндидер акчалата призлар бирә алмыйбыз. Безнең өчен иң әһәмиятлесе аны җәмгыятькә җиткерү, яктырту, җиткерү, кешеләргә яңгырату, менә шушы исемнәрне, менә шушы юнәлештә, шундый мәктәпләрдә, шундый укучылар эш алып баралар дип. Ул бит үзе дә абруй инде балалар өчен, үзе өчен, алар өчен дә әһәмиятле. Ләкин инде безнең институттан китаплар, басмалар, грамоталар, шундый нәрсәләр, шунысы белән генә шикләнергә мәҗбүрбез. Мы, к сожалению, не можем большие денежные призы здесь, так сказать, обеспечивать. Это не в наших компетенции, но для нас важно, чтобы сам конкурс прозвучал, чтобы прозвучали имена учителей, прозвучали имена детей. Для них это тоже очень важно, чтобы они прозвучали в средствах массовой информации, что вот эта такая работа ведется в таких-то школах. Это очень важно для поднятия престижа, мне кажется. И, ну и, конечно, с нашей стороны мы можем давать в качестве приза наши издания, книги, которые издавались и издаются нашим институтом. Поэтому мы исходим из старой доброй советской пословицы «Книга – лучший подарок». Так что наши победители получат некоторые издания нашего института. Спасибо. Әлеге фикерне дәвам итеп, беренчедән рәхмәт, Рифат, бик дөрес, урынлы сорау. Аның теге периодикасы буенча без уйлашырбыз, әлбәттә, никадәр ешлык белән без аны уздырабыз. Минемчә, инде менә 22-нче ел узды, 24-нче елда әле теге һаман шушы кызу барган чагында тагын бер кат уздырырга кирәк. Аннары циклын уйларбыз. 2 елга берме, ансы инде безнең оештыру комитеты белән бергә хәл итербез. Әлбәттә, агымдагы елда минемчә кирәк. Чөнки теге мин әйтәм, бер бәйгедән бәйгегә яшәү генә булырга тиеш түгел, аның дидер бәйләнеше булырга тиеш. Икенчедән бүләк мәсьәләсендә әлбәттә һәрбер бәйгенең иң кызыктырган өлеше ул дөрестән дә бүләк. Ул акчалата булырга мөмкин, яисә дидер техникага, яисә сертификатка. Әлбәттә без үзебезгә шундый максатны куябыз, алга таба бу юнәлештә үзебезнең партнерларыбызга мөрәҗәгать итеп, яисә хәйриячеләргә мөрәҗәгать итеп, бу проектны менә шундый дәрәҗәгә күтәреп җибәрергә. Аның өчен мөмкинлекләр бар. Битараф булмаган безнең милләттәшләребез бар, алар менә икътисад өлкәсендә эшләүче безнең милләттәшләребез бар. Әлбәттә без аларга мөрәҗәгать итәчәкбез һәм аның бит әле теге материаль булмаган икенче менә ягы да бар. Дөрес, китап бар, икенче яктан менә шул ук җиңүче әгъзаларга институтка килеп, бәлки бер көн эчендә экскурсия узу, яисә теге стажировка буларак аны оештыру мөмкинлеген Планлаштырылган Без аны планлаштырабыз, бөтен серләрен ачып бетмибез. Һәм менә ул да шул бер бүләк буларак тәргеш дип уйлыйбыз. Киләчәккә әлбәттә моның бүләк мәсьәләсен без хәл итәчәкбез, анысына инде сүз бирәм. Бармы сорауларыгыз тагын? Сорау бар иде Гөлнара ханымга. Бик модыклы укучыларыбыз бик күп икән. Менә сорау шундыйрак, Азалия кебек яңадан нинди укучыларыбыз бар? Менә республика конкурсларына әзерләй торган, сез бит олимпиадаларга әзерләүче укытучы безнең. Нинди уңышларыбыз бар соңгы вакытта? Азалия укучыларым күп дип әйтергә була. Бу минем өчен бик зур шатлык. Чөнки татар телен яратучы, аны тел буларак кабул итүче укучыларым, аларның әтиәннәре бар, Аллага шөкер. Шуңа күрә
Biz иң беренче чиратта дәресләр генә укытып калмыйбыз. Дәресләр белән бер рәттән менә шу иҗади эшләргә дә тормышыбызны багышлыйбыз дип әйтәм. Чөнки безнең мәктәптәге һәр көнебез нинди дә булса эш белән шөгыльләнеп үтә. Безнең район эчендә дә, республика күләмендә дә бик күп конкурслар бар. Без алар белән булдыра алганча укучыны яшь үзенчәлегенә карап һәрберсенә катнашырга тырышабыз. Чөнки менә шулай катнаша гына шундый зур нәтиҗәләргә ирешеп була бит инде ул. Һәм инде менә Азалия хәзер инде бөтен мәктәп өчен стимул булачак инде хәзер кичкенәләр аннан үрнәк алып алга таба да менә шундый иҗади конкурсларда катнашабыз. Без иң беренче чиратта менә күп вакытны хәзерге вакытта менә хәзерге көннәрдә олимпиадаларга әзерләнүгә багышладык. Безнең инде республика олимпиадалары көтелә бит инде татар теле һәм әдәбиятыннан. Без шуларга әзерләнәбез. Менә безнең республикага барасы 10 укучыбыз бар, Алла бирсә безнең мәктәптән генә. Безнең әле менә шулар белән эш бара. Аннары инде үзебезнең районда уза торган Васил Гарифуллин исемендә серле каләм бәйгесе бар. Шулай ук иҗади конкурс аңа безнең әзерлек ел дәвамында бара, чөнки бер көндә генә бер нәрсә дә иҗат итеп булмый. Шулай ук Илһам бәйгесе булачак бит февральдә без менә аның нигезләмәсен көтәбез инде. Бик кыска сроклы гына инде, нигезләмәсе тиз генә килә дә, тиз генә эшләр җибәрергә кирәк. Менә аңа безнең әзерлекләр гомумән алганда без ел дәвамында 1 сентябрьдән һәр ел сайын, һәр вакытта инде иҗади эшләр белән шөгыльләнәбез һәм шул ук вакытта инде дәресләрдә укытабыз дип әйтәм инде. Нәрсәдер әйтәм. Юк. Мен журналисттан бер бик әһәмиятле сорау көтәм, ләкин Азалия, ни өчен журналист булырга уйладың бит? Укытучы түгел, монда башка профессия кешеләрен көткән идек. Дөресен генә әйткәндә, мин беренче шигыремне яздым бер 8 яшьләрдә микән, бер 4 юллы шигырь яздым инде. Аннан соң бер нәрсә дә язмадым. Һәм 2022 елда яңадан миңа Гөлнар апа шул олимпиадаларда йөрим бит инде, төрле иншалар барыбер язарга туры килә. Һәм Гөлнар апа миңа әйтте, әйдә әле язып кара, язмалар язып кара диде, интервьюлар язып кара диде. Мин яза башладым. Һәм 2023 елда менә узган елда мин Көмеш кыңгырау гәҗитенең даими хәбәрчеләре рәтенә кердем. Бүген көндә шунда актив иҗат итәм. Үзебезнең Сабат аңнары һәм Ялкынга да җибәреп караган бар. Аларда да минем берничә генә язмам чыккан бар. Тагын да күбрәк язырга максат куйдым инде үземә. Никтә нишләп нәкътә журналист дигән сорауга инде җавап конкрет биреп булмыйдыр миңа калсам. Күңел тарта, әйе, әнием дә минем журналистка укыган. Әнидән миңа шундый сәләт күчкәндер инде. Яратам кешеләр белән аралашырга, шундай әйберләр язарга, кая бардым, шуны төрле социаль челтәләрдә тыгырга яратам. Шул. Рәхмәт. Бармы сорауларда? Менә Азалиядән шуны сорыйсы килгән иде. Хәзер әйтәләр бит инде авылларда да ишетәбез без, авылларда да бала чага русча сөйләшә дип, менә сездә ничек ул? Менә сез шулкадәр камил сөйләшәсез татар телендә, рәхәтләнеп тыңлап торырлык. Менә сездә ничек? Бездә Саба районында татарча күп сөйләшәләр. Безнең мәктәптә күп сөйләшәләр. Менә мәсәлән, мин Сәләт Саба клубында да торам. Без менә төрле семинарларга йөрибез, шул Сәләт клубы семинарларына. Карыйм башка районнарга, күбрәк русча сөйләшәләр инде. Ә без үзебез татарча сөйләшәбез, рәхәтләнеп. Бер үзебез белән дә без дәресләрдә дә рәхәтләнеп татарча сөйләшәбез, белмим. Шул. Рәхмәт. Бармы сораулар? Есть вопросы, коллеги? Нинди сорау бирәсегез килгән иде? Бәлки шул сорауга җавап бирәсез. Мин көткән идем турыдан-туры сорау, Азалия, син киләчәктә кем булырга телисең дигән сорауны көткән идем. Но тел төбен аңладылар инде, журналист булырга теләгән сорадылар бит инде. Җәмәгать, минемчә бик матур гына утырыш булды. Бик зур рәхмәт барыгызга да, мәгънәле утырыш безгә, безне дә уйландыра торган утырыш һәм менә бу юнәлештә без үзебезнең активлыгыбызны киләчәктә дә шулай сүндермәскә, алга барырга тырышырбыз. Безгә дә менә күрәсең, география турында да уйларга кирәк, телләр турында да уйларга кирәк. Димәк, бәлки шушы конкурска тагын ниндидер яңа юнәлешләр кертеп җибәрү турында да уйларга кирәктер. Ну, беренче, менә Илгиз Илдар әйтмешли, беренче тәҗрибә минемчә уңышлы булды.
Короче, айтсак, первый блин никому было бы что-то имя. Надеюсь, что мы в дальнейшем эту работу будем продолжать, совершенствовать, размышлять, в том числе и о многоязычии этого конкурса будем размышлять, и о различных новых направлениях этого конкурса. Я думаю, что то, что предложил Ильгиз Эльдарович, может быть, мы следующий конкурс проведем именно и в этом году, а там дальше про периодичность конкурса еще будем размышлять. Рахмет. Спасибо. Рахмет. Ильгиз Эльдарович, сіздің айтар сөзіңіз қалмады ма? Мен тағы бір қат, құрметті мына коллегалар, партнерларымызға, Рами, сізге рахмат айтасыз келе. Біздің бәйгеге шундай иғтибар беруіңіз үшін. Әлбәттә, бірінші адамдар ясағанда ол популярлаштыру мәселесі. Сіз бізге мұнда бик зор ярдәм күрсәттегез. Алға таба да біздің мына шундай партнерларыбыз болып қаларсыз ышанабыз. Һәм инде мин Милли мәгариф идарәсенең җитәкчесе буларак, әлбәттә, мин бу бәйгенең күп телле булуына максат куям. То есть я, будучи в должности начальника управления национального образования, перед собой еще я одну цель ставлю, что этот конкурс будет еще многоязычным. Так что, Ирина Федоровна, с вас начнем. Вы тоже наш партнер. Через журнал «Сувар» тоже эту информацию давайте доводите, популяризируйте, помогайте нам. Ну и в дальнейшем, я думаю, охват тоже будет большим. Самый главный результат – это вот такие ребята, которые в дальнейшем уже четко будут знать, в каком направлении они дальше будут развиваться. Рахмет. Спасибо. Рахмет сізге.